Rabbıga үтінеш. И Раббы Аллахым Гайса Мәсих. Мин гынахлыга шәфкатьле бул. Раббым, шөкранә кылам сиңа. Мине гынахлы бәндәңне тирән сазлыктан, мәҗүсиләр жолынан тартып алганың өчен дан һәм хөрмәт сиңа. Аллаһым, син бердән бер күкләр патшасы, син генә барысын да юатучы Аллаһым. Синдә генә хакыйкать рухы. Мин кая гына булсам да, син шундасың. Барысына да өлгерәсең. Яхшылыклар хәзинәсе син. Һәр кемгә һәм һәр нәрсәгә тереклек тапшыручы син үзең. Көчле изге Аллаһым, син генә минем тормышымда урын алучы Раббы хуҗам. Минем йөрәгемә иңеп урынлаш. Миндә булган һәр шакшы эшләремне әрчеп чыгар. Җанымны гынах кылудан сакла. И Раббым, кануннан тыш эшләр кылган булсам, син мине кичер. И изге Аллаһым, үз исемең өчен минем белә торып яки белми торып кылган бар ябыс һәм гынах эшләремне кичер. И Ходаем, мине ярлыка һәм җәһәннәм утларында янмас өчен миңа акыл бир һәм шәфкатьле бул. Фатихаңны жәлләмә, чөнки син минем Раббы Аллаһым. Син мине мәҗүсиләр һәм ялган аллаларга табынучылар арасыннан чыгаручы Раббым хуҗам. И Раббы Аллаһым, үзеңнең мәрхәмәтең белән син мине үз артыңнан алып барасың, һәм үз кудрәтең белән генә мине изге юллардан җиртәсең. Раббы Аллаһым, мин синең тарафыңнан сайлаулы бәндәң. Шуңа күрә мин синең изге һәм кадерле бәндәң буларак, мине шәфкатьле, игелекле, тыйнак, басынкы, сабыр булырга өйрәт һәм күндер. Шулай ук башкаларга карата түземлек күрсәтергә, үпкәсез булырга, гафу итә белергә өйрәт. Раббым Гайсам, син мине кичергән кебек, мине дә башкаларны шулай кичерергә өйрәт. Һәр кемгә һәр чакта шәфкатьле һәм игелекле булырга ярдәм ит. Синең изге сүзең миндә муллык белән урнашсын. Һәм бу сүзеңне башкаларга бөтен зирәклек белән өйрәтергә һәм нәсихәт итәргә ярдәм итсен иде. Раббы Аллаһым, синең исемеңә мәдхияләр, мактау шигырьләр һәм рухи җырлар җырларга миңа дәрт һәм куәт истә. Нишләсәм дә, сөйләсәм дә, бөтенесен дә Раббы Гайсам синең исемеңә таянып эшләргә насыйп ит. Амин.